тапшыруыбызны дәвам итәбез. 7 март көнне Карамалы авылында туып үскән, бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә гомер итүче хөрмәтле, яраткан киявебез Марат Алимҗан улы Насыровка 34 яшь тула дип башлана әлеге котлау хаты. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны кайнатасы Наил Әдхәм улы, кайнанасы Лилия Яхья кызы, канягасы Айрат һәм Жанна Хисметдиновлар, хатыны Ләйсән Наил кызы, уллары Марсель һәм Илдар котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле киявебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтиебез. Язмыш дигәннәре минем тормышымда иң зур бүләгем, мәхәббәтем, сөекле иремне очраттырды. Мин бүген дә үз бәхетемә артык ышанмый яшим. Бер үк бәхетемне күпсенмәсен генә Ходаем. Мәхәббәт җимешебез, балаларыбыз безнең сөюебезне күреп, тату, ата-ана иркән азына туенып, безне шатландырып әкрен генә үсеп киләләр. Яратканым минем, бүген синең матур туган көнең. Тагын бер тапкыр яратам дип әйтергә рөхсәт ит. Яратам дип кабатларга арымам җаным сиңа. Рәхмәт бәхетле иткәнгә гомер юлында мине. Таза, сау бул, имин яшә, шатлыкларың мол булсын. Синең хөрмәткә бар дөнья бәхет нурына чумсын. Сөекле киявебез, сине кайсы яктан карасаң да бик булдыклы, эш сөючән, бик уңган, шул ук вакытта тыйнак, якты күңелле ир-егет дип кенә әйтеп була. Һәм без аның шушы матур сыйфатларына сыкланып туя алмыйбыз. Һәр вакытта да шушындый булып калуын телибез. Кадерле киявебез, матур бәйрәмең, 34 яшь тулу көнең белән. Туачак тамнарың, киләчәк көннәрең кояш кебек якты, нурлы булуын телибез. Мәхәббәтең чишмә суыдай саф, бәхетең шомырт чәчәгедәй ак булсын. Килер еллар озын гомер бүләк итсен. Безнең өчен бик якын һәм кадерле син. Һәр яңа көн сине кабат сөендерсен, уңышларның яңаларын алып килсен. Менә кабат ямьле язлар сиңа бүләк итә матур гөлләрен. Бәхет белән үтсен гомерләрең, котлы булсын туган көннәрең. Бәхеткәең охшаш булсын иде язын шәшкә аткан болынга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Яшь гомерләр кабатланмый, бәйрәмнәр кабатлансын. 34 яшь ул, канатлы чак, җаннарда канат калсын. Җаннарда канат калсын да давыллар ярып барсын. Гомерләрнең һәрбер көне бәхеткә алып барсын. Марат Алимҗанович, якыннарыгызның теләкләренә кушылып, без сезгә якты киләчәк, шатлык, бәхет, мәхәббәт тулы көннәр телибез һәм бәйрәм бүләге итеп хәзерге җырны багышлыйбыз. Aşağısı yıllar, yalnızı yana yürler. Yürekə dert, böləkə keş, istəsin tuğan ikine.